Май айының 9-ында. Автор Каянова Ләйсән. Нинди чораларда яшибез, нинди рәхәт заманда, булганнар шөкер итеп яшик әле дөньяда. Бит бар иде дәһшәтле 41-нче еллар. Бабайлар елашып сугышка узаттылар. Китте әтиләр, абыйлар, немецны җиңгәле дип, явыз Гитлер гаскәрен тармар итеп дип. 4 ел катты бирешләр, үлем, кайгы, күз яше. Бүгенге көн рәхәтенә без аларга бурычлы. Май айының 9-ында иелепләр тезләнеп, кешеләр чәчәк сала, һәйкәл янына килеп. Килгәннәре дә була, дус ишләрен күрергә, күз яшьләрен тамызып, үткәнне хәтерләргә. Күңелләре яшь калса да, битләрендә сызыклар, аксыл сирәк чәчләрен тарыйлар йомшак җилләр. Бабайлар торалар басып, таянып таякларга, сөйләгәндә яшәймен сугышка калганнарга. Йөрәкләре әрнидәр, дусларын күрмәгәндә, аларның яшь күңелләреннән явыз сугыш үзгәндә. Май айының 9-ында иелепләр тезләнеп, кешеләр чәчәк сала, һәйкәл янына килеп.